Матур кыз Рәмзия Закирҗановага тап булдым. Рәмзия, бәгърем, син бит Раяз Фасыйховның сөйәркәсе булып уйнадың, шулай бит? Сөйәркә булу сиңа ошыймы? Yok elbette. Не? Kuşkan Ağa'na oynadım. Tekin Asıl Yar spektaklinde Nivari Mimbitin'de Leylan'ı oynadım. Şunda imiştir ki bir kiyavga sırarga bir jigit indi. Şunu yaratmay Leyla. Ne kildin deyip sırağınga. Eti Kuşkan Ağa'na kildim deydi. Şuna göre şulay oldu. Шулай булдымы? Şulay buldu. Eti Kuşkan Ağa'na. Раязның сөйәркәсе булып, Әхтәм абый Kuşkan Ağa'na. Раязның сөйәркәсе булмас инде тормышта. Юк. Раяз Фасыйховның Yok. җырларын яратасың бит. Jırlarını yaratam, özümün irimni yaratam birisi de kirekmiyor Allah'a şükür. Кияүгә дә чыкмасыңмы Раяз Фасыйховка? Yok. Нигә алай? Şulay. Кара әле, мин әле озын колактан ишеттем, хәзер син 80 яшьлек гомеопатка китәсең. Kitem. Бу синең кемең, сөйәргәң түгелме? Yok mu Şarapov diyen, Fazıl abi diyen bir gamyapat var. Әйе. Şuarga yürüyüm. Ул син терелтәме? Тірілте ol şol. Массажлар ясыймы? Yok indi elbette. Kichkine gene şariklar gamyapatik işlep bireder. Min şunu aşıyım. Һәм инде тагын йөгерә сәхнәдә уйныйсың, шулай бит? Şabam gala. Әйе. Һәм инде менә ишеттем әле мин, тагын син күршеләрең белән судлашасың икән, җаным бәгърем. Ну кем инде күрше белән судлашып йөри, Нәрсә булды? Kurşu bilen tugul hükümet bilen. Нәрсә булды соң анда? Нәрсәгә? Çünkü kurşuya hükümet aldap satkan jir. Hem İyi. biz şundan uz almayız. Miskin hazır, tigi de miskin halde, biz de miskin halde. Bizni hükümet mine şaytırıp dolaştırta. Аны китер аласыңмы рәткә? Булачакмы хәзер? Юлны ачачакмы? Әлбәттәме? Әлбәттә. Әйе. Кара әле, Камал театрында гөрелдә эшләдең, бит? Әйе. Синең тавыш әле дә яңгырап тора колакта. Нишләп киттең, Hazır җаным бәгърем? Яшьләр театрында гөрли минем тавышым. Рәхим итегез, шунда килегез. Яшьләр театрына күчтең, Әйе. чөнки яшәрәсең елдан ел, шулай бит? Шулаймы? Әйе, шулай. Сиңа уңышлар телибез. Рәхмәт. Җырлап та җибәрмисеңме? Асыл ярны. Юк, хәтерләмим инде. Юкмы? Ярый, пока-пока. Пока.